Соңғы қыңғырау бейреме бола ішінде, тиенилер ішінде дулқынландыра тұрған истеліклі күн. Бүрік вақытта шатлықлы да мұңсуда бұл бейрем. Әлі қойшаңына тепи отлап кеткен собыйың бүгін инде олы тұрмыш юлына тәуге адымнарын отлай. Бірінші сыйныфқа қызыбызны жетекләп келген едік. 11 ел вақыт енді міне сезілмейде өтіп кетті. Алар енді міне бүгін мотор зор қызлар болып түсіп жеттілер. Бірсі енді 9-шы сыйныфны, бірсі 11-ші сыйныфны бітірі. Müslim gimnaziyasының 11-ші сыйныфын быйыл 27 9-шы сыйныфына 42 оқушы тәмамлый. Бүгін оқушылардан да бигрәк әттиянилер дулқынлана. Бу аңлашылады. Оқушыларның кайберләре өчен бу кыңгырау чыннан да гимназия белән собуллашу тавышы булып яңгырый. Bugün ilimiz boyunca bir kulu bayram. Mine biz de özümüzün, unugumuzun soңғы kıngırav bayramına geldik. Bana hem onun bilen okuyan başka okuşlarga şın bәхет, selametlik, şadlık, quvonışlar dileybiz. Onların hizmetleri de, okullarda, gelecekte özlerine, etilerine hem bizge yaktaşlarına var ki quvonışlarına getirsin idi. Şimdi ko'ngilli rahat, chaqiruvlarga rahmat. Hamda o'zimiz ishlagan vaqtda kibik shunday ilashlik yillarni aylanib qo'yamiz. Бәйрәм 11-ші сыйныфларның вакыт машинасында болашакка кайтулары белән башланды. Бу машиналарны 11 ел элек укыган сыйныф бүлмәләренә алып керде. Мөслим урта мәктәбенең 11-ші сыйныфын быел 17 кыз һәм малай тәмамлый. 38 укучы 9-ші сыйныф белән саубуллаша. Biz балаларга иң изге теләкләребез шул. Хәзер әле аларны экзаменнар көтә, ЕГЭ экзаменнары көтә. Барысы да уңышлы гына экзаменнарын биреп чыксыннар иде. Hem de indi özleri tilegen oku yurtlarına baksınlar idi, kirsinler idi. Мотор традиция буларак фән олимпиадаларында җиңү яулаган укучыларга быел да мактау грамоталары тапшырылды. Мөслим лицейында да бәйрәм үзенчәлекле үтте. Укучылар галәм буйлап космик сәяхәттә булды. 11 йолдызлы елны искә төшереп хатирәләрен яңартты. Бәйрәм йолдызлар бию белән башланып китте. 11-ші сыйныф укучылары Йолдызлар аллеясында үз йолдызларын булдырды. Әти-әниләр белән традицион вальс әйләнгәч, 9-ші һәм 11-ші сыйныфлар җылы теләкләр әйтеп, күккә 55 шар очырды. Бу сан очраклы түгел, чөнки лицейның 9-ші һәм 11-ші сыйныфларыннан быел 55 укучы чыгарыла. Район мәктәпләрен барлыгы 188 укучы тәмамлый. Аларның 127-се укуларын Мөслим политехника техникумы, якын шәһәрләрдә көллият һәм училищеларда дәвам итәргә карар кылган. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.